2018 елда Татарстанда алимент төлемеушілердің саны 20 меңнен артқан. Бурычлары 3,1 миллиард сумға жеткен болса, быйыл вазғият нинди? Эфирда тояуну нуктасы тапшыру студияда Венера Айтова исәнмесез. Хайырлы кеш мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә гадәттәгечә сез төмәләр аша фикергезне җиткерә аласыз, яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне. Менә әлеге бурыч инде 4 ел кимеми дип әйтәләр иде. Бүген вазгыять нинди Илсия ханым? Бүген алимент буенча бурычларны кайтару көнүзәк мәсьәләләрнең берсенә әйләнде. Шулай ук 2018 ел нәтиҗәләре буенча суд приставлары башкаруында 21 меңнән артык алимент буенча башкарма производство булды. Шуларның 9218 башкарма производство кысаларында бурычларның хезмәт хакыннан түләтүгә юнәлдерелде. Шуның белән 1,3 миллиард сум акча алимент түләүчеләргә кайтарылды. Барлыгы 1 миллиард 15 миллион 239 мең сумлык башкарма производстволарны өлешчә түләтүне исәпкә алып, алимент алучыларга кайтарылды. 2019 елның гыйнварында гына кабул ителгән чаралар нәтиҗәсендә суд приставлары тарафыннан 25 миллион сумнан артык акча түләттерелде. Иң мөһиме бу җаваплылыкка тарту әле кешеләрнең җаваплылык хисе уяну дигән сүз түгел бит әле, шулай бит. Динамика ниндирәк күзәтелә? Димәк, артамы, кимиме шул тирә-трама? Бүген алимент түләмәүче 20 мең Татарстанлы бар. Димәк, үзгәрми. Менә бу нәрсә белән бәйле икән? Әйдәгез әле бер видеозма карабызык, аннан дәвам иттербез. Я съездила к судебным приставам и взяла документ постановления о расчете по задолженности. В общем, у него теперь долг больше полумиллиона. Я обращаюсь к приставам, но, к сожалению, мои обращения безрезультатны. Ничего не получается, ничего не выходит. Он говорит, что мы будем ходить по судам до бесконечности, до 18-летия ребенка, что я ничего от него не получу, чтоб я не надеялась ни на что. Ни өчен әтиләр кайчакта, әниләр дә күбесенчә әтиләрдер инде безнең республикада шулай бит алимент түләргә ашыкмый. Сәбәпләре нидән гыйбарәт дип исәплисез? Бөтен кешегә дә бирәм әлеге сорауны. Сәбәпләре ни өчен түләми дигәндә, монда безнең мин монда килгәнче дә сөйләшеп алдым, алимент түләмәүчеләр белән дә сөйләштем. Төрле сәбәпләр бар. Монда гаиләдәге иминлек юклыктан балалар тилмерә булып чыга бит инде. Менә бер хезмәттәшем әйтә, хатын-кызлар сәбәпче булып тора ди. Ир кеше шулай әйтә инде, хатын-кыз ирләрен гаепли. Ни өчен түләмиләр дигәндә, баланы алар балага уенчык итеп карау дип аңлыйм инде. Ата-ана бит ул яшьләр гаилә корганда да балага теге безнең бит Инстаграмга күрсәтәләр, менә бәби көтәбез, теге фотосессиялар ясыйлар авырлы вакытта. Менә ул аның өчен генә кешегә күрсәтер өчен генә булырга тиеш түгел. Аны баланы көтеп алганың икән, аның өчен җавап та бирә кирәк, һәм гаилә таркалганда да бала кыенлык күрергә тиеш түгел дип уйлыйм мин. Хәзрәт, сезгә килүчеләрдә күптер әлеге мәсьәлә буенча. Әлбәттә, ул бик мөһим мәсьәлә. Нәрсәдән гомумән, әгәр дә динебезгә карасак, дин күзлегеннән һәм без Коръәнне ачсак, алимент дигән сүз юк. Бар нәрсә тәэмин итү. Ягъни нинди сәбәп булмасын, гаилә юкка чыккан икән, балалар калган икән, шушы бала әтинең баласы булып кала. Һәм ул аны ашатырга, киендерергә, укытырга, бөтен нәрсәсен ул эшләргә тиеш. Һәм әгәр дә аны үтәмәй икән, ул Раббыбыз Алла алдында гынах. Зур гынах, чөнки син үз балаңны тәэмин итмисең. Шуңа күрә монда дин күзлегеннән әлбәттә бу гынах, һәм Алла Тәала шушы ирләребезне дә шушы хата гынахлардан сакласын иде, һәм тәүбә итеп алар менә шушы 20 мең дип әйттеләр. Бу бик куркыныч бит, 20 мең әти үз баласын карамый. Дөрес әйттеләр, чөнки монда аларның сәбәпләре бардыр, алар һәрберсе моны аңлатырга мөмкиндер. Ни өчен? Чөнки кемнең хатыны начар, кемнең кирәк түгел дип уйларга мөмкиннәр, шулай бит. Хатыны начарлыгы монда бер нинди сәбәпче булыр
торган мөмкин түгел. Хатын башка, пәри башка, җен башка дигән шикелле баланың хукуклары ул бер нәрсә, хатынның хукуклары икенче нәрсә. Мин нәрсә әйтер идем, менә Венера, бөтен сөйләшкән сүзләр белән мин килеш алам. Менә суд башкаручыларының вәкиле дә сезнең алда әйтеп узды, эшләр башкарыла дип әйтеп, һәм менә сюжеттагы ханым да әйтә, җитәрлек дәрәҗәдә башкарылмый ди. Мин аның белән дә килешәм, моның белән дә килешәм. Беренчедән, алимент вакытында түләүме һәм анда бурычлы булып калу, алимент түләгә начар караган ирләр яки хатын-кызлар ул вакытта күбрәк ирләр инде элегилектән килгән мәсьәлә. Менә мин үзем суд башкаручысы булып эшләгән кеше. 1974 елда Арчак судында мин суд башкаручысы булып эшләдем. Ул вакытта да көн кадагында торган мәсьәлә иде. Һәм хәтта әйтер идем, бүгенге көндә ирләрнең җаваплылыгы күбрәк дип. Әгәр дә аның эше бар икән, әгәр дә аның бизнесы бар икән, кайда булса эш урыны бар икән, алар күп вакытта баш тартмыйлар моны. Кемнәр баш тарта, кемнәр качып йөри алименттан? Ул бердән эш урыны булмаган кеше. Икенчедән эшчелеккә сабышкан кеше. Наркомания белән шөгыльләнгән кеше. Һәм инде әлбәттә бик күп очракта дип санамыйм. Мин аны күп очракта әлегә байгы хатынына үпкәләү йөзеннән чыгып. Булар инде аның җаваплылык кеше дип әйтеп булмый. Шуңа күрә сәбәпләре күп аның бүгенге көндә. Сәбәпләре күп. Һәм ул бүгенге көндә генә туган сәбәпләр дә түгел, бүгенге көнне түгел. Ләкин бүгенге көндәге сәбәпләрнең берсе, мин әйтер идем, суд башкаручыларның, суд приставлары, башкаручылар, аларның бүгенге көндә эшләренең күләме бигъәят дәрәҗәдә зур. Хезмәт хакы түләү җитәрлек түгел дип саныйм мин, чөнки авыр участок. Һәм шуның аркасында чынлап та халык риза түгел. Халыкның риза булмавында үзенең нигезе бар. Ул да булса бүгенге көндә суд башкаручыларына барып җитеп, алардан нәрсә булса сорау, алардан нинди булса документ алу һәм аларга белән ниндидер ярдәм көтү бик зур эш, чөнки башта бер чират торасың. Аңан икенчесендә, өченчесендә менә бу матур ханым шикелле генә матур итеп елмаеп каршы алучылар юк анда. Анда менә дигән җегетләр торалар. Алар нәрсә әйтелде, минем сезгә бүген баш постановление язарга кагазым юк ди. Сез 8-дән соң кич белән килерсез ди. Менә булар барысы да дәлилләп була торган нәрсәләр. Дәлилләп була торган нәрсәләр. Менә бу да сәбәпнең берсе булып тора. Әтиләргә әйләнеп кайтсак, күбесенчә демәк мөмкинлекләре юк булып чыга бит. Күбесенчә мөмкинлекләре юк дигәндә, күбесе мөмкинлекләре булмаучыларның булмаган өлеш тә бар дип әйтәм мин. Күбесенчә дип әйтсәк бик дөрес булмас иде инде ул. Рөстәм әфәнде, чүлес менә мөмкинлекләре юкмы күбесенчә, теләкләре юкмы? Нәрсә мөһимрәк? Мөмкинчелекләре булмаска да мөмкин, һәм шулай ук мөмкинчелек булганнарның да шулай ук бул баланың әнисе белән аерылыша бит. Инде аерылышканда бик ямсыз итеп аерылышкан кешеләр дә бик күп. Менә шул сәбәпле ул әнисенә үч итеп балага түләмәүчеләр дә бар. Минемчә инде үз мисалыгыздан чыгып, ничек эмоцияларны туктатып, ничектер матур мөнәсәбәтләр без инде аерылышкан вакытта инде бик яшь вакыт булды, әмма ләкин Ходай ярдәм биргәндер инде. Мин баланы бер вакытта да үз кул астыннан җибәрмәдем. Һәр вакыт без алар инде әти-әниләре инде киләсе гастрольләргә китсәләр дә, мин үзем алып калайдым кызымны, чәчләрен үреп мәктәпкә озата идем. Һәм инде әниләр белән үсте ул бала, шуңа күрә без бер вакытта да бер инде üzülү булмады. Һәм бүгенге көндә дә Аллага шөкер. Алимент дигәннән мин үзем алимент түләмәдем. Минем беренче иптәшем әйтте инде, алимент ул анда копейка, синең зарплата юк иде ул вакытта, шуннан да һәм булай һәр вакыт булай ярдәм итү, менә шулай килеп, алып китеп баланы. Намусыннан чыгып шулай бит. Чөнки анда язылган бит әле җитәрлек дигән сүз түгел. Менә гөлгенә күпме шундый мисаллар, киресенчә әлбәт әзрәк яздыручы иратлар да бар. Иратларга гомумән саранлык бик аны түбәнсетә торган шундый сыйфат кебек шулай бит. Ул ират өчен бер дә матур күренеш түгел. Ират өчен матур күренеш булмаса да, беләсезме, менә мин әз итеп яздырып алган ирләрнең дә тел төбен аңладым. Хатыннарның да гаебе бар дип уйлыйм әле, минем белән килешерсезме юкмы? Безнең бөтен минем уйлавымча, менә үземнең гаиләм булгач, бөтен әйбер ул хатын-кыздан тора икән дигән фикердә торам мин. Ул бит тормышны бозасы килгән вакытлар бар. Бозасы дип әйтүем, мәсәлән, минем дә башымда, уемда, китергә менә моннан дигән уй бер-ике мәртәбә булса да булып алды инде ул 15 ел эчендә. Мин балаларны уйлыйдым һәр вакыт. Минем ике кызым, алар әтиләрен бик яраталар. Менә шуңа күрә балага әти кирәк, балага ни кирәк. Менә без әле ул әзрәк кенә тәрбия алган буын.
Менә хәзер үсеп килә торган буыннар. Менә Венера мин Инстаграмда күзәтеп барам. Анда нәрсә диләр? Менә ирем көн узын телефонда утыра. Эштән кайткач әнисенә барып булыша. Әнисе шалтыратса сөйләшә. Миңа бала карашмый ди. Декретта утырган ханымнар яза. Әллә аерылыйм микән кызлар, әллә нигә китим микән диләр. Менә безнең бөтенләй бер шул тәрбиягә барып тоташа. Бездә сабырлык юк. Бездә дип әйтүем инде. Менә хәзерге яшьләрдә сабырлык юк. Сабыр итеп кенә ирне ир итеп тормыйлар. Ирләрнең дәрәҗәләрен төшүендә дә хатын-кызның гаебе бар. Ирнең дәрәҗәсен төшереп бетерделәр дә, менә шуңа күрә ирләрне чүпрәккә санап, үзләре гаепле. Үзләре гаепле. Килешәсеңме? Юк, килешмим. Килешмим. Чөнки әйе, без никахта тора алмадык. Улымның әтисе белән никахта тора алмадык. Ләкин рәсми рәвештә дә тормадык никахта. Ул барыбер баласын таныды. Бала копия мин булса да, ул барыбер таныды. Акчасын түләп бара дип тә әйтмим. Ул менә ярдәм итә, карточкага китерә әйтә, гафу ит әле. Бу айда менә шулай гына булды, эшли алмадым ди. Әйме? Ул ягы бар. Аның да үзенең гаиләсе бар. Мин аны аңлыйм, анда да балалар бар, аларны да шатырга кирәк. Шуңа күрә теге мин ул яктан әйтәм, монда хатын-кызда гына гаеп түгел, монда ираттан да тора. Ират ничек тәрбияләнгән? Чөнки ул ират белән мөнәсәбәткә кер алдыннан танышканда мин аңладым, ул гаилә җанлы әти. Ул әйтә, мин яратам күп бала булсын. Балаларым күп булсын, әйбәт булсын, алар мусульман динендә булсыннар, һәм гомумән бар да әйбәт булсын ди. Шуңа күрә ул иң башта мин балага узгач та төшер димәде. Алып кайта аласың икән, алып кайт диде. Ничек ярдәм итәм? Ярдәм итәм. Ну, бергә тора алмыйбыз. Все, тора алмыйбыз, килештек. Беләсезме? Ул менә шуннан тора. Ирләр белән дә торып караган вакыт булды. Мин әйтмәс идем. Менә хатын-кызга үч итеп түләмиләр дип. Венера сәбәбеләренә калсак, без моның ахырына кадәр шул закон замкаларына әйләнеп кайтыйк әле. Закон нигезендә ничек түләттерергә мөмкин, инде ысуллары бар. Закон ярдәмендә ничек алиментларны кайтартырга мөмкин? Моның турында сөйләшүбезне дәвам иттербез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан яңгасыр каналда таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без алимент түләмәүчеләр ни өчен түләмиләр, сәбәпләрне ачыкларга тырыштык. Әлбәттә, сәбәпләр һәр гаиләнең үзенеке. Ул чыннан да Толстой әйткәнчә, бәхетләр бер төрле бәхетле, бәхетсезләр бөтенесе аерым-аерым төрлечә бәхетсез дип. Шуның кебек, шулай да бар Милзия ханым, сезнең ниндидер бер картина дип әйтикме инде, менә тасвирлап китегез әле, төп алиментчиклар кемнәр түләми? Уртача статистика буенча алимент түләмәүче кеше ул кагыйдә буларак 30-42 яшьләрдәге ир-ат санала. Мондый кешеләр димәк үз көче әле бит көче аягында көчле басып торучы кешеләр 30-42 яшьтәге ир-ат. Мондый кешеләр саны Татарстанда 11 меңнән артык санала. Шулай хатын-кызларга килгәндә алимент түләмәүчеләр саны берничә тапкырга азрак. Мондый кешеләр саны безнең статистика буенча якынча 2000 тирәсе кеше. Аларның 3тән 1 генә рәсми табыш ала. Шулай кагыйдә буларак алимент түләмәүче хатын-кызлар алар яки асоциаль образ алып баручылар, яки ата-ана хукукыннан мәхрүм ителгән хатын-кызлар санала. Алимент түләмәүче хатын-кызларның күбесе шулай ук 30-42 яшьләрдәге хатын-кызлар дип безнең санала. Әле без монда официаль статистикаларны карыйбыз, без гомумән алганда карыйбыз кем алиментка биргән хатын-кызларны, мәсәлән, кемнәр түләми, без 20 меңнән артык дип әйтәбез, күпме кеше бит әле алиментка бирми дә, мәсәлән, Зөһрә, син бирмәгәнсең, шулай бит? Минем таныш кыз, ул аерылыштылар, бик каты, пыр тузышып аерылыштылар. Алиментка җиде, талаштылар, сугыштылар. Бер заман утырып кына чәй ичеп, мотор итеп кафеда сөйләшкәннәр дә. Мин судка да бармыйм, нормально гына ирем белән утырып сөйләштек. Ул аңлады. Без аерылышканнан соң бала минеке генә булып калмады. Ул синеке дә булып калды. Ул барыбер синең белән аралаша, синең белән килә. Менә күп кенә ирләрдә шулай. Минем белән тормый икән, димәк, мин аңа түләргә тиеш түгел. Менә шундыйрак
шыннан да ул теге ирдән тора. Ир бала жанлымы, бала жанлы түгелме? Менә Зөбәйдә апа, әтисе баласын әйтик, әнисе булсын инде, монда әтисен беренче чиракта карыйбыз, финанс яктан тәэмин ителмәгән чиракта әни нишләргә тиеш? Менә алгоритм буларак әйтеп китсәгез. Алгоритм аның бик гадәти, инде элегелектән килгән алгоритм, аны белмәгән кеше аздыр инде әлбәттә. Әгәр дә баланы тәрбияләүдә катнашмый икән, ул аны исбатлый ала катнашмаганын, ул аңа мөрәҗәгать итәргә мөмкин, язмаша мөрәҗәгать итәргә мөмкин, менә балага шул кирәк, бу кирәк. Алырга булыш дип, ул түләми икән, юк инде. Чөнки монда ул хатын түгел, аның тәрбияләүдә катнашмаган, әтеге ир кеше исбатларга тиеш катнашуы турында. Әгәр дә катнашып та инде явызлык белән әйтәләр икән, анысы башка нәрсә. Ир кеше дә катнашкан вакытта исәпле дус аерылмас диләр. Әгәр дә суд карарыннан башка гына түләргә сөйләшкәнсез икән, үзара гына килешеп ярдәм итүегезнең дәлилләрен калдырырга кирәк сезгә дә, ир булган кешеләргә дә. Менә Зөбәйдә апа, әйтик, менә безнең әйтик бүген геройларда алар алиментка бирмәгәннәр дә үзара сөйләшеп, ярдәм иткән мәсәлән Рөстәм әфәнде, Зөһрә шулай ук сөйләшеп торабыз ди. Менә бармы срок давности дигән әйбер? Әйтик, вакыт узганнан соң яңадан уйлап каралы алиментка бирмәл дип, бәлкем монда сезгә кагылмый әлбәттә, бәлкем безнең тамашачылар арасында бар. Бала 18 яше тулганчы теләсә нинди вакытта бир ала. Алиментны эзләүне сорап. Әгәр дә бала сәламәт түгел икән, гарип бала карый икән, атамы, анамы инде ул 18 яше тулганнан соң да бир ала. Ләкин алда элек түләнелмәгәннәрен законда андый мөмкинлек каралган, менә 3 ел дип язылган сүздән чыгып, күпләр менә мин әле алиментка менә бүген бирәм, алдагы 3 елныкында аннан эзләп алыгыз дигән сорау белән киләләр, аның бик ныклап дәлилләре кирәк, ул мөмкин хәл түгел дип әйтергә мөмкин. Менә ярдәм иткән булса, әйтик, моңа кадәр ярдәм иткән, моңа кадәр ярдәм иткән булса, менә шул алиментны гаризаны биргән көннән башлап эзлиләр. Һәм бу инде элекке закон буенча да, хәзерге закон буенча да шулай. Һәм бала әйтеп узганымча, теләсә нинди вакытта бала 18 яшь тулганча, хәтта суд карары булып, судка мөрәҗәгать итеп, үзенә башкару кәгазен үзенә исполнительный лист дибез, үзен алып торучы хатыннар да бар. Нинди килешкән икән вакытта исполнительный листны сорап алып тора, ул суд башкаручыларыннан. Аннан соң инде теге тәрбияләүдә катнашмый башласа, кабаттан китереп бирә. Хәтта шулай. Бәлки аерылышкан вакытта ниндидер шарт куяргадыр ир белән хатынга, менә әгәр ул төзи икән шартнамә, мин аерылган очракта мин балага түләп торам алимент. Шул вакытта гына шул кагаз буенча андый шартнамәне суд расламый. Әгәр кертсәк, менә шундай берне. Андый закон кергән булса мөмкин, ләкин аның башка бик гади юлы бар. Ир белән хатын үзара сөйләшеп, суд каршына басып, нотариуска барып килешү төзи алалар. Бәлки менә шунда барырга, шунсыз нотариус белән шартнамә төземичә дәүләт аермый. Чөнки аның бер әйтигендә гражданины акчасыз кала бит. Яшәү ниндидер рациональ бер тик дип әйтикме бар монда сезнең фикерләүдә? Бәлки ул вакытта психологлар белән дә сөйләшергә кирәк. Гадәттә ул вакытта бөтен кешенең эмоциялары бит, нәкъ аерылышу мизгеле күпләр өчен ул соңыннан инде әзрәк тынычланганнан соң гадәттә аңланалар. Гомумән алганда җаваплылыкка тарту бүген ничек тормышка ашырыла, Илсия ханым? Суд приставлары тарафыннан алиментлар буенча бурычларга карата бүгенге көндә киң чаралар комплексы кулланыла. Бу беренче чиратта, әгәр дә кеше алиментка биргәч, иң беренче аның имущественный положениесе тикшерелә. Бу инде бурычлы кешеләрнең хезмәт хакыннан һәм банкта булган акчаларыннан тотып калу, шулай ук бурычлы кешеләрнең имуществосына арест салу, күчемле һәм күчемсез милекне теркәү хукукын чикләү, шулай ук махсус хукуктан файдалануны чикләү. Бу инде безнең транспорт чарасы белән идарә итү хукукы. Шулай ук Россия Федерация чикләреннән чыгу хукукын чиклиләр. Шулай ук һәм административ һәм җинаять җаваплылыгына тарту. Бүгенге көндә суд приставлары тарафыннан алиментлар буенча җинаять җаваплылыгына тарту актив кулланыла. 2018 елда алимент түләмәүчеләргә карата административ хукук бозу турында 2978 эш кузгатылган һәм 987 җинаять эше кузгатылган. Административ бергетмәләр төзү Россия Федерациясының җинаять кодексының 157 маддәсе буенча җинаять эше кузгату өчен мәҗбүри шарт булып тора. Шуның өчен иң беренче бурычлыларны административ җаваплылыкка тарталар, аннан соңына җинаять эшен кузгаталар. Алар административ
административ җаваплылыктан курыкмыйлар. Анда 500 сумга кадәр штраф каралган, бик күп дигәндә дә 5000 кадәр теге квалификация өлеше булган вакытта. Ә инде җинаять җаваплылыгына тартуга килгән вакытта, менә әйтә административ җаваплылыкка 1 ел эчендә неоднократно административ берничә мәртәбә административ җаваплылыкка тартылган очракта аны җинаять җаваплылыгына тартырга мөмкин дигән. Ләкин анда кызганычка каршы мәҗбүри эшләр каралган инде җинаять җәзасы буларак һәм 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Әлбәттә 1 елга иректән мәхрүм итеп анда кереп утыру әйбәт эш түгел, ләкин семьяга нәрсәдер кайта торган, баланың хокукларын торгыза торган ниндидер бер чара дип әйтеп булмый. Панацея түгел бу очракта. Әгәр бездә булалар ярдәм итик, менә рейдларга йөргәндә рәхим итеп, хәтта шәхсән үзем һәм күп хәзрәтләр дә аны минемчә риза булырлар, әгәр дә ул татар икән, сез куркытканчы без әзрәк вагазлап, аңлатып, бу гынах, син бу дөньяда да сиңа җәза бирелә, ахиратта да Аллаһ Тәала сиңа җәзаны ул синең балаң. Шуңа күрә без дә хәзрәтләр аны белән риза, һәм бездән нинди ярдәм кирәк, без вагазлап йөрербез. Рөстәм әфәнде, ничек матур итеп аерылышырга, ничек менә аерылышканда матур мөнәсәбәтләр калдырырга, ничек балалар алдында ничек үзеңне тотырга кирәк? Менә шуннан да Венера, бу бик бала дигән әйбер бар. Менә бала өчен бөтен нәрсәгәндә киртә күрергә мөмкинсең, чөнки бала әтисендә, әнисендә хөрмәт иттерде дәрәҗәдә калырга тиеш беренчедән. Шуннан да инде ул бик кызганыч әйбер. Аны теге үземнән беләм, 5 яшь вакытта әти китмә дип кычкырып калган кыз бала, ул йөрәкне үзеп төшерә инде, алансыз сүз дә юк. Әмма ләкин менә шушы әкренләп инде ул еллар теге бу бигрәк тә бит инде менә аерылып киткән әтиләргә ул хәзер кыз бит инде, бала кызмы монда, улыңмы? Икенче гаиләдә үсә, аны теге икенче әти дип әйтегеме. Барыбер анда шундый психологик ягы да бик авыр. Аны булай әйтсәң рәнҗетмәссең, тегеләй әйтсәң нитмәссең, бик осторожно булырга кирәк. Менә шундый психофизический процесс дип әйтим. Ул акча гына, ул акча алимент, ул ансы бик негатив әйбер инде. Аны мин бик бөтен юлда туктатып, иратны унижать итү. Ират алай булырга тиеш түгел. Ул дәрәҗәгә җиткермәскә кирәк. Әлбәттә, үзен бит ул беренчедән ират бала күрә. Ана хәзрәт бер 7 буынга кадәр ата-бабадан килеп, менә шушы өзелү, туганлык челтәрләрен өзү чыгыгын дип әйтик. Ул бит дөрес сүз әйме? Гынах бит ул. Һәм дә инде ул баланы көненә ничәмә тапкыр сөйергә кирәк, кочакларга кирәк. Шул вакытта ул минем әтием. Әти аша бит барыбер бик күп информациялар, ул киләчәге шундай үрнәк шуннан да күп кенә әтиләр бәлкем уйланыр да, юк шуннан да шулай фикер йөртү өчен кешеләргә шуннан да уйланырга кирәк. Хәзрәт, менә шушы алимент түләмәүчеләр проблемасын хәл итүдә нәрсә тое нуктасы булырга тиеш дип исәплисез? Аллаһ субханаһу ва тааля әлбәттә менә шушы аерылу ул бик авыр әйбер. Ләкин икесе дә, әнисе дә, әтисе дә аңларга тиеш, бу аларның бала. Икенче гаиләләр булса да, 3нче, 4нче, 5нче гаиләләр булса да, бу баланың әтисе һәм әнисе шул ук кала. Никах вакыты килеп җитәр, барыбер мулла сорашак, кая әтиең бармы, чөнки анда әти кирәк. Башка мәсьәләләр шуңа күрә менә шуларга ин беренчедән китермәсеннәр иде. Икенчедән, әгәр дә ул хәл ителде, шунда шушы баланы ничектер мыскыл итмәсеннәр. Чөнки күп кеше менә мәчеткә дә килеп, хәзрәт, мин риза, мин түлим, мин карыйм, ашатам, киендерәм, ләкин ул бит менә мин сорыйм, әйдә бергә әби бабайларга мине белән кайтсын, әни бирми. Әни бирми, чөнки үзенчә ничектер шантажировать итәме, нишлиме, менә син шундый дип, һәм баласына да шуны әйтә. Менә ике яклап, монда дөрес әйттеләр, кем гаепле? Монда икесе дә гаепле. Әти, әни гаепле. Шуңа күрә менә бала шушы әти әнидән мәхрүм калмасын. Бала аерым торсалар да, бала әнием бар, әтием бар дип шатланып яшәсен. Бу 20 меңләп алимент түләмәүчеләр арасында берничәсе генә булса да шушы тапшырудан соң уйлансалар, хәтта уйлансалар да нәтиҗәсе бар дип уйлыйм тапшыру безнең. Шушы нуктада сау булашабыз, исән-имин булабыз.